Библиядан алынган тарих. Алла белән Абрам арасында килешүнең тормышка ашуы. Алла күрсәткән җиргә Абрамның килүенә инде 10 ел узган. Катыны Сара белән аларның һаман да балалары булмаган. Шуңа күрә нәсел милкәтен калдырырга да үзләренең туган уллары булмаган. Алла аларга улыгыз туачак дип сүз биргән иде. Сара бала булуын бик каты теләп, иренә моны ничек хәл итәргә икәнен әйткән. Жалчым Агар җанына кер. Ул миңа синнән бала табып бирсен. Абрам риза булып, аның җанына кергәч, Агар балага узган. Жалчысы авырлы икәнен белгәч, үзен зорга куеп, Сараны саннамый башлаган. Моның өчен Сара үзенең ирен гаепләгән. Абрам Сарага әйткән: "Ул бит синең жалчың. Аның белән ни эшлисең килсә, шуны эшлә", дигән. Сара аны җәберли башлаган. Агар монарга түзмичә шүлгә качып киткән. Елда барганда чишмә буена җиткәч, Алла фәрештәсе аны күреп сораган: "Сараның жалчысы Агар, син каян килдең? Кая барасың?" дигән. Агар әйткән: "Мин хуҗам Сарадан качып киттем." Алла фәрештәсе булай дигән: "Хуҗаң җанына кире кайтып, анарга буйсан. Мин синнән санап бетерә алмаслык бик күп нәсел булдырырмын." Худайның фәрештәсе тагын әйткән: "Моны син хәзер авырлы. Синең улың туар, анарга Измаил дип исем кушарсың. Ул кире сүзле кеше булачак. Аның кулы бар кешегә каршы, бөтен кешенең кулы анарга каршы күтәрелер." Агар Алла кушканча эшләгән. Ул хуҗасы җанына кире кайткач, аның улы туган. Абрам анарга Измаил дип исем кушкан. Алла ишетте дигәнне аңлата. Ул вакытта Абрамга 86 яшь булган. Анарга 99 яшь булганда Алла әйткән: "Мин кудрәтле Алла. Минем каршымда саф күңелдән җир. Мин синең белән килешү төзәрмен. Синең нәселеңне бик күп санлы итәрмен." Абрам Алла алдында җиргә кадәр башын игән. Аннары Худай тагын әйткән: "Безнең килешүбез моны ничек төзеләчәк? Мин сине күп халыкларның атасы итәрмен. Шул көннән башлап синең исемең Абрам түгел, Абраам булыр. Ул исем күпләрнең атасы" дигәнне аңлата. Синнән халыклар, патшалар барлыкка килә. Мин синең нәселең варислары белән мәңгелек килешү төзәрмен. Каҗыр килмешәк булган ханнан җирләрен сиңа тукымыңа мәңгелеккә бирермен. Алла Абрамга тагын булай дигән: "Катыныңны Сара дип бүтән атама. Бу көннән аның исеме Сара булыр. Бу исем Байбикә дигәнне аңлата. Ул сиңа ир бала табыр. Күп халыкларның, патшаларның атасы булыр." Абрам Алла алдында җиргә кадәр башын игән. Үзе күңеленнән булай дип уйлап куйган: 100 яшьлекнең улы туа алырмы? 90 яшьлек Сара бала таба алырмы? Абрам Аллага әйткән: "Әгәр Измаил исән-сау синең алдында яшәсә, бик яхшы булыр иде." Алла Абрамның сүзенә каршы төшеп: "Юк, Сара сиңа ир малай табыр. Син анарга Исаак дип исем кушарсың. Мин аның нәселе белән килешү төзәрмен. Измаил турындагы сүзеңне ишеттем. Аның нәселен күбәйтермен. Минем килешүемне Сара 1 елдан тудырачак Исаак белән төзәрмен." Сара эшеннән уйлап көлеп җибәрде: "Без Абрам белән икебез дә олы яшькә җиттек. Миңа шундый шатлык булыр микән?
Алла Сарраның уйларын белеп, Абрамга әйткән: "Сарра миңа ышанмыйча ник көлә? Кодрәтле Алла барлык нәрсәне булдыра ала. Мин сезгә 1 җылдан әйләнеп кайтырмын." Сарраның ул вакытта улы туар. Алла үзенең сүзен үтәгән. Озак та үтмәгән. Сарра балага үсеп, Алла әйткән вакытка Абрамга ир бала тапкан. Абрам үзенең улына Исаак дип исем кушкан. Ул вакытта Абрамга 100 яшь, ә Сарага 90 яшь булган. Сара олы яшьтә булса да, улын күкрәк сөте имезеп, жаратып үстергән. Шулай итеп, Алла Абрамга әйткән вәгъдәсен искиткеч итеп үтәгән. Күп бәкилләгән.